Табигатьнең көзге муллыкка, байлыкка төрелгән илаһи бер мизгелендә 1975 елның 29 октябрь иртәсендә Ямле Исанбай авылында безнең өчен яшәү өлгесе, тормыш маягы булган иң газиз кешебез, кадерле әниебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле нәнәебез Рузилә Әхмәт кызы Фәтхиева дөньяга аваз салган. Моңсу күзләргә ем истеп, син тугансың, әни дөньяга. Барлык назны үз күңелеңә сыйдырган, җан җылысы белән йөрәгебезне җылытып яшәүче әниебезне 45 яшьлек юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Әниебезнең кулларыннан гөлләр тама. Кайчан кайтып керсәк тә, табыны тулы сый-хөрмәт, тәмле аш бәлешләре белән сыйлый ул безне. Өздереп гармонда уйнап, җырлап, күңеле моңнарын безнең белән дә бүлешә. Эшендә дә әниебезне һәр вакыт хөрмәт итәләр. Без үзебез дә әти-әниләр булсак та матур, күркәм йортыбызга, әти-әни янына ашкынып, сагынып кайтабыз. Әниебез Яңа Күктау авылында, әтиебез Фәхим Мирзамөхәммәд улы белән игелекле, тату гомер кичерәләр. Без аларга ихлас сөенәбез, үрнәк алабыз. Кадерлем, дип дәвам итә хат юлларын тормыш иптәшегез. Туган көнең белән ихлас котлыйм. Безне уйлап типкән йөрәгең бер качанда борчу белмәсен. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык алып килсен. Пар канатларыбыз кайрылмасын. Тигезлектә, муллыкта, балалар игелегендә, аныклар шатлыгын тоеп, озын-озак бәхетле гомер кичергә язсын безгә. Яшьлек үтте инде, җәйгә керәм. Якынаем димә күзләрем. Очкын сипкән учак төсле һәрчак. Безгә җылы чәчә күзләрең. Сандугачлар моңа яңгырасын, шау чәчәкле күңел бакчаңда. Бергә булыйк, гомер көзе килеп, ишекләрне кайырып ачканда. Кадерле әниебез, нәнәебез, күз нурыбыз, киләчәктә дә көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, безгә кирәк, терәк булып, йортыбызның яме булып, авырлыкларга бирешми, без балаларыгызның, оныкларыгызның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, кайгы хәсрәт күрми, дуслар, туганнар белән бергә-бергә, әтиебез белән сандугачлар кебек сайрашып, яшәгез дә яшәгез. Без сезне бик-бик яратабыз. Әниебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын, Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Без телибез сиңа озын гомер, шатлыкларның иң олысын, бәхетләрнең мәңгелеген генә, гомернең якты нурлысын. Иң изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең Фәхим, кызың Гүзәл, кияүең Илдар, улың Роберт, оныгың Камил. Хөрмәтле Рузилә Әхмәт кызы, без дә җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, сезне туган көнегез белән тәбриклибез. Алдагы гомерегез бәхетле, шатлыклы мизгелләргә бай булуын, үстергән балаларыгыздан тик игелекләр күреп, аларның кадер-хөрмәтләрен тоеп, тормыш иптәшегез белән пар канатларыгызны тигез кагып, тагын да матур гомер бәйрәмнәрегезне бергә җыелып, исәнлектә, саулыкта каршы алуыгызны телибез. Балаларыгыз әзерләгән җыр бүләкләр сезнең бәйрәмгә тагы да ям өстендә ям өстәсен дибез.
сынап шушы дөнья мәшәкатен очрашабыз бергә бик сирәк. Хәлләр ничек диеп сораганчы бер күрешеп утыру кирәк. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Син бит әнкәй шушы дөньядагы бөтен бүләкләргә лаеклы. Бүгеннән кәй синең туган көнең бераз әйләнгәндер башыңда. Бәйрәм өстәлләре әзерләнгән инде, балаларың тора каршыңда. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Син бит әнкәй шушы дөньядагы бөтен бүләкләргә лаеклы. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Син бит әнкәй шушы дөньядагы бөтен бүләкләргә лаеклы. Бөтен бүләкләргә лаеклы. Көзләр җиткән, гөлләр шиңгән, агачлар яфрак коя. Сыйык кышны каршыларга җыена бөтен дөнья. Тик күңелдә бүген бәйрәм. Юк сәбәп буйгырга, киресенчә туды сәбәп бергәләп җыелырга. Бүген синең туган көнең, син дөньяга килгән көн. Моңсу көздә бәйрәм ясап, ничек туа белгәнсең? Көзен яуган ләйсән яңгыр, көзен аткан чәчәк син. Ям өстәп тормышыбызга, дөньяга нур чәчәсең. Дигән шигъри юллар белән башланып китә алда укыласы хат юллары. Табигатьнең иң юмарт, моллыкка, байлыкка күмелгән, алтынга төренгән мизгелендә дөньяга ям өстәп, моннан 45 ел элек Исанбай авылының иң уңган, иң тырыш Элиза һәм Әхмәт Газизовларның тату гаиләсенә ям өстәп, төпчек бала булып, безнең өчен кадерле сеңлебез, сөекле кызыбыз, туганыбыз Рузилә Әхмәт кызы Фәтхиева дөньяга аваз салган. Бүгенге көндә якыныбыз Яңа Күктау авылында игелекле гомер кичерә. Түгәрәк табынлы, ныклы гаиләдә туып үсеп, бер ояда канат ярган, тормыш сынауларында, шатлык куанычларында уртак итеп яшәүче кадерлебезнең бүген юбилее. Шушы матур гомер бәйрәме белән без аны чын күңелдән котлыйбыз. Якыныбыз бик тә уңган, тырыш, киң күңелле, җыр-моңга гашыйк кеше. Табыннарыбызның бизәге ул. Гаиләбезнең моңлы сандугачы. Үздереп гармонында уйнап, моңлы итеп җырларын сузып, безне хушландыра. Хатын кызның бәхет чыганагы, аның корган гаиләсендә.
хатын-кыз өй фәрештәсе дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Гаиләсендә дә ул тугры гомер юлдашы. Уңган хуҗабикә, мәрхәмәтле әни, ә безгә ярдәмчел туган булып сокланырлык итеп яши белә. Бүгенге көндә югары Яркәйнең 1 санлы гимназия интернатында тәрбияче булып хезмәт куя. Кияүбез Яңа Кукта авылы егете Фәхим Мирзамөхәммәд улы белән матур итеп тату гомер кичерәләр. Үз көчләре белән күркәм йорт салып шикерделәр. Җәен ихата тутырып кош-корт асрыйлар, бакча үстерәләр. Үзләре кебек үк уңган бер кыз һәм бер ул тәрбиялиләр. Кызлары гүзәл Йоркшалы шәһәрендә тормыш иптәше Илдар белән матур гомер итәләр. Бер ул үстерәләр. Уллары Роберт 1 санлы гимназияның 4 сыйныфында белем ала. Кадерле кызыбыз, сөекле сеңлебез, сиңа ныклы сәламәтлек, кояшка тиң гомер, эшеңдә уңышлар, шатлык куанышларга төренеп, барыбызны да сөендереп, Фәхим кияүбез белән пар канатлы булып, балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомерләр кичерүегезне телибез. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын аклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә. Бер-береңә терәк кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Сәламәт бул, күңел күгең һәр чак аяз булсын, болыт кунмасын. Бәхет белән җитәкләшеп, бергә үз әле син гомер юлларын. Иң изге теләкләр белән әти-әниең, апаң Илмира, җизнәң Дамир, уллары Айнур, кызлары Айсылу. Хөрмәтле Рузилә Әхмәт кызы, матур гомер бәйрәмегез мүбәрәк, өстәлләрегез түгәрәк булсын, туганнарыгызның изге теләкләре кабул булсын. Киләчәктә дә якыннарыгыз өчен кадерле, кирәкле кеше булып, туганлык җепләрен саклап, бердәм булып яшәргә язсын. Biz kelgənimiz, nidib yaşayırız ikənbiz, Күңелләрне кемнәр юатır. Bu dünyaya biz kelgənimiz, nidib yaşayırız ikənbiz, Күңелләрне кемнәр юатır. Назны кушсак мәхәббәткә, bir жылы сүз җитә йөрәккә, эй туганнар шулай аңлашыйк. Назны кушсак мәхәббәткә, bir жылы сүз җитә йөрәккә, эй туганнар шулай аңлашыйк. Dünyada biz kerakbiz, bir-biribizga terakbiz, ingni ingga qo'ya turganlar. Bu dünyada biz kerakbiz, bir-biribizga terakbiz, ingni ingga qo'ya turganlar. Tau taşlarni jimirlik, yürekte buzır türlük, bir жылы сөз җитә туганнар. Тау ташларны җимерерлек, йөрәктә бузыр терлек, bir жылы сүз җитә туганнар. Bir-birimizni yaratib
тәмле сүзләр таратышып, без ышанып дөнья корганнар. Бер-беребезне яратышып, тәмле сүзләр таратышып, без ышанып дөнья корганнар. Араларны якынайтып, дөньябызны матурайтып, сөйнеп яшигән туганнар. Араларны якынайтып, дөньябызны матурайтып, сөйнеп яшигән туганнар. Араларны якынайтып, дөньябызны матурайтып, сөйнеп яшигән туганнар. Бер җылы сүз әйтик туганнар, менә шулай яшик туганнар.